Hürmetli televizor karşılarımız исәнмесез. Эфирдә яңалыкларның чираттагы чыгарылышы, студияда Әлфия Иксанова. Бүгенге программада Ленинград блокадасының дәһшәтле елларын кичкән Хәбибулла Абихамидуллин хатирәләре. Атна буе аномаль салкыннар туры сәбәпле ашыгыч киңәшмәләр үткәрелде. Районда ел эшмәкәре бәйгесе бара. Сез шушы һәм башка мәгълүматлар белән таныша аласыз. Атна дәвамында һава торышының гадәттән тыш салкын булуы сәбәпле халыкка хезмәт күрсәтү оешмалары көчәйтелгән режимда эшли. Шәһәр башкарма комитеты җитәкчесе Расих Шакуров үткәргән киңәшмәдә дә сүз шушы хакта барды. Киңәшмәдә торак милекчелек ширкәте, ЕРЦ азнакай төзекләндерү һәм торак коммуналь хуҗалыгы департаменты, халыкка хезмәт күрсәтүче оешма, газ, җылылык, су белән тәэмин итүче предприятие җитәкчеләре, белгечләре катнашты. Расих Ахат улы тышта аномаль салкыннар туры сәбәпле халыкны газ, җылылык һәм электр энергиясе белән тәэмин итү тиешле режимда барсын. Мондый шартларда бер генә объектта контрольсез калырга тиеш түгел дип белдерде. Соңгы вакытта янгын чыгу очраклары яшайды. Шундый аянычлы хәлләр Благодатный авылында һәм Яңа ел бистәсендә килеп чыга. Бәла каза күрүчеләргә ярдәм итү өчен махсус счет ачылды. Киңәшмәдә 8 март урамында шәхси йортта яшәүче Роберт Дятлов учет приборларын алыштыру һәм план булау буенча водоканал сервиска түләү мәсьәләсе ничә хәл ителергә тиешлеге хакында кызыксынды. Аңа җавап итеп, сентябрь аеннан бу хезмәткә түләү туктатылганлыгы белдерелде. Киңәшмә барышында шулай ук тиздән 15-16 февраль көннәрендә автомобиль узышына әзерлек эше хакында да, кварталлардан кар чыгару, урамнарны чистарту һәм тәүлекнең караңгы вакытында яктырткычларның эшләве мәсьәләләре дә каралды. Бүгенге көндә халыкка хезмәт күрсәтү эшендә өзеклекләр юк. Шәршәмбе көнне Азнакай районы һәм шәһәр советларының ишараттагы киңәйтелгән утырышы булып үтте. Утырышта депутатлар көн тәртибендәге 10 мәсьәләне карадылар. Төгәлрәге, Азнакай район һәм шәһәр советларының регламенты турында, муниципаль район һәм шәһәр башкарма комитетларындагы положениеларына үзгәрешләр һәм өстәмәләр турында, муниципаль казна учреждениялары положениясына 2014, 2015 һәм 2016 елларга Азнакай муниципаль районы һәм шәһәр бюджеты турындагы карарларга үзгәрешләр кертү буенча чыгышлар тыңланды һәм ул депутатлар тарафыннан бер тавыштан кабул ителде. Утырышта шулай ук Азнакай район бюджетыннан финанслана торган оешма хезмәткәрләренең эш хакын арттыру буенча район совет карарына да үзгәрешләр кертелде. Муниципаль хезмәтләрдәге вакантлы урыннарга конкурс үткәрү тәртибе положениясына үзгәрешләр кертүне дә утырышта катнашучылар хуплап тавыш бирделәр. Депутатлар шулай көн тәртибендәге каралган Азнакай шәһәренең үзидарә территориясенең чигендә рысладылар. Азнакай район һәм шәһәр советының утырышында шулай ук башка хәл иткеч мәсьәләләр дә каралды. Кискен салкыннар туры сәбәпле бер генә объектта караучысыз калырга тиеш түгел. Шуңа күрә һәр өлкәдә саклану чаралары үтәлергә тиеш дип өстәмә күрсәтмәләр бирелде. Утырыш әнә шундый мәсьәләләр белән эшлекле шартларда узды. Февраль айында ел эшмәкәр бәйгесенә йомгак ясалачак. Шушы айдан без район эшмәкәрләрен күрсәтүне дәвам итәбез. Гыйльфанов Зиннур, 34 яшь, гаиләсе 2 кызы бар. Белеме югары Казан дәүләт финанс-икътисад институтында оешма менеджменты белгечлеген алган. Tat News реклама җитештерү фирмасын җитәкли. Реклама фирмасын ул 2006 елда ача. Аңынчы скважиналарга капиталь ремонт ясау идарәсендә мастер булып эшли. Аннан технолог, икътисадчы. Бәхет эзләп Себернең Кагалым шәһәрендә дә бераз эшләп кайта. Параллель рәвештә реклама белән шөгыльләнә. Решил помогать, так сказать, предпринимателям или же там другим организациям, чтобы их бизнес процветал. Да, реклама — это творческий процесс, то есть там же как бы не только реклама, а, допустим, какую-то вывеску изготовить фасадную. Там есть такой момент, нужно сделать красивый дизайн магазина, там их вывески, чтобы она привлекала внимание покупателей. И вот этим привлекло меня. Творческий процесс. Да, сам творческий процесс. Беренче елларда заказларны Зиннур өйдә ясый. 2012 елда арендага офис ала, офис артында гына җитештерү цехы булдыра һәм бөтенләй белән реклама эшенә кирип чума. Мы стараемся делать качественный продукт и, чтобы не было нареканий.
вывески в высоком качестве. 2013 елда Зиннур урта һәм кече эшмәкәрлеккә ярдәм йөзеннән дәүләт тарафыннан оештырылган лизинг грант бәйгесендә катнашып җиңеп чыга һәм әлеге программа буенча югары сыйфатлы, киң форматлы принтер ала һәм нәтиҗәдә халыкка күрсәткән хезмәт спектрын тагын да киңәйтүгә ирешә. Если идти правильным путем, и государство поддерживает, есть множество программ поддержки предпринимательства, которые одной из них воспользовался, участвовал, значит, в этой программе, и государство нам субсидировало 30% его стоимости. И государство как бы нам перечислило эти деньги, мы покрыли их на лизинговые платежи. Зиннур Гилфанов җитәкләгән Tat News реклама җитештерү фирмасында бүген 7 кеше хезмәт куя. Елдан ел башкарган эшләре, җитештергән продукцияләре арта бара. Бу реклама щитлары, баннерлар, кибет исемнәре, фирманың конкурентлылыгы, югары дәрәҗәдә сыйфатлы эшләүләрнең бер генә үрнәге, шәһәр уртасында төзелеп бетеп килгән Восток сәүдә күңел ачу үзәгенең фасады. Дәвам итәбез. Ленинград блокадасы өзелүгә дә 70 ел вакыт узды. Шушы дәһшәтле елларны кичергәннәрнең 6-сы районыбызда яши. Шуларның берсе Хәмидуллин Хәбибулла Хәмидулла улы. Хәбиб абый Хәмидулла улы без килгәндә 90 яшын тутырган булуына карамастан егетләрчә төз басып, орден медальләр тагылган парад формасын барлап, Россия президенты Владимир Путиннан килгән рәхмәт хатын укып, ул дәһшәтле елларны хәтерендә яңартты. Ладыгы бер юл булды бит. Ладыгы ачылды, ладыгы неден жылгадан шул юлдан кертеп безне жаңадан Ленинградта шушы блокада ул камалыш без немецләрнең ни форма кайда ничек икәнен дивизионный разведчиклар хәбәр биреп, мин язык тел дип әйтәләр инде. Оны алган вакытта да мин 3 язык алырга кушылып, без немецнең офицерын алып, аның кирәкле мәгълүматларын алып безгә бик яхшы ни булды инде. Удачны безне наградлар белән наградить итеп, шулай итеп без Ленинградта мин 4 тапкыр ранен булдым, 2 тапкыр контузиям булдым. Ана шушындай yerде жаңадан соңгы блокаданы ачкач, мин ранен булып, мине глубокий тел Березнекига без самолет белән безне китереп Березнекига төшерделәр. Ачлык, утсыз сусыз туташ мәхшәрдән торган 900 газаплы көн. Барыбызның да хәтерендә аклы каралы кадрларда сурәтләнгән Ленинград вакыйгалары. Хәбиб абый да камалыш вакытын дулкынланмыйча гына сөйли дә алмый. Ленинградтагы тормышны кызым сүләргә аны гел куркыныч. Халкы шундыйым 125 грамм икмәк заводта эшләгәннәр. Без үзебез әле фронтовиклар 70-75 грамм сухари белән без дивизионный разведчиклар шулай динди мәгълүмат нигә калдык. Ачлык. Ул Ленинград халкының күргәне, аны Ходай күрсәтмәсен, аның эчә торган суларыннан да канакты. Нива елгасы ул инде бер халыкны, Ленинград халкын алып калучы, анда эт машы, аның ише ни калмады. Менә шулай иттереп, безнең инде ничек килограммнардыр обеспечение, жаңадан 300 граммга көчте ипи, шушы тамак ныклап туеп китте дип. Халык шул кадәр фугасный бомбалар белән немецнең самолеты килеп кенә торды. Ленинград өстенә бик алар күбрәк менә чиркәүләрне, соборларны, аларны немец атмады. Ни өчен дисәң, Ленинградта
халыкны ашка үтереп, шул ашлык белән җиңәргә исәпләде. Аның бар силе шулые. Аларның күбрәк кадровый солдатларны оннан алулары булды. Сталинградның безнең якка ныклы сугышып Сталинградны бирмәү. Сталинградны әгәр дә немец алган булса, ул вакытта бик авырга киләдер, Ленинградны ул җиңел аладыр. Ни өчен дисәң, бөтен булган кадровый солдатлары бул шул Сталинград ягына Ленинградка китерде, бөтен булган вак яшьләрне опыты булмаганнар, аларны саклау өчен генә. Әлеге дәһшәтле еллар артта калды. Хәбиб Хәмидулла улы да туган якларга исән-сау кайтты. Сөеклесе Сабира апа белән тормыш корып, ике ул бер кыз үстерделәр. Тик менә 54 ел бергә тату гомер иткәннән соң, кадерлесе аны ялгыз калдырып мәңгелеккә күчкән. Хәбиб абый хәзер истәлекләр белән яши. Сугыш еллары Хәбиб абый да гыйнвар ай җитсә Ленинградны, майлар җитсә бөек җиңү көнен искә ала. Күп еллардан соң аңа Ленинградка барып, җиңү парадында да катнашырга насыйп була. Елдан ел сирәгәя барган, бүген инде бармак белән санарлык кына калган ветераннар. Җырдагыча, сезгә тиеш әле бик күп язлар, сезгә тиеш әле бик күп назлар. Экология елын йомгаклап, шәһәребезнең 10-6 яшь балалар бакчасында чара узды. Чараның максаты булып, балаларга иртә яшьтән үк экологик тәрбия бирү мөһимлеге тора. Моны алар мәктәпкә әзерлек төркеменең театралештерелгән музыкаль тамашасында да күрсәттеләр. Тирә-як мөхитне һәм табигый ресурсларны саклау чарасында экология елын йомгаклап, инфраструктура үсеше буенча башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Рамис Ханнанов һәм Акбый территориаль идарәсенең баш инспекторы Эльза Вәлиева да катнаштылар. Экология елы бәйгесендә катнашучыларга мактау грамоталары тапшырылды. 6 яшь балалар бакчасы коллективы геофизика җәмгыятенә иганәчелек ярдәмнәре өчен рәхмәт сүзләрен җиткерделәр. Районда 90 яшын тутыручы өлкәннәрне хөрмәтләүләр дәвам итә. Чираттагы юләрбез Мөгаллимә апа Галиуллина. Галиуллина Мөгаллимә Баһовна 1924 елның 30 январында Азнакай районының Үчәле авыл җирлегендә Йолдыз авылында 3 балалы крестьян гаиләсендә дөньяга килә. Башка балалар кебек Үчәле мәктәбенә йөреп 7 класс белем ала. Чыртышлары кебек аңа да бик иртә җитлегергә, тормыш йөген тартырга, яшь килеш колхозда төрле эшләрдә хезмәт күрсәтергә туры килә. Каһәр суккан сугыш Мөгаллимә Баһовнаны һәм үзе кебек берничә кызны Казан шәһәренә хәрби заводка эшкә җибәрәләр. Кеше җитми, сменалы эш, берничә көн рәттән кунак калып эшләгән вакытларда күп булды дип искә ала Мөгаллимә апа. Җәй көннәрендә урман кисү, вагон бушату кебек эшләр күп булган. Туган якны сагынып, 2 тапкыр качып кайтып китү очрагы да булган. Арып талып кайтып керүгә аларны инде көтеп торганнар һәм кире эш урыннарына алып киткәннәр. Ниләр генә үтмәде газиз башлардан. Күбесен инде онытып та бетердем. Исем китә, һаман яшим, 90-га да җиттем бит инде ди улап торап. Уйлаганымда юк, белмидер инде, әлегел авырлык күрмәдем, рәхәттә яшим әле. Рәхәттә. Башта авыр булды бит инде безгә. Хәзер рәхәттә яшим. Рәхәт. Яшь чагында күргән авырлыкларны онытып җибәрдем әле дип әйтәсең килә инде. Әйе. Кайда кеше кирәк, шунда җиттеләр безне. Безне таянышлар булмады, әти булмады, әни булды. Авыр җир бәләкәй булды, кеше әз булды, безне җиртәләр. Урман кисәргә дә йөрдек, военный заводларга да бардык. Йөрдек, күп йөрдек. Сталыгым юк. Илләр көннәр тыныч булсын, шушы рәхәттә яшәргә язсын, балаларым исән булсын инде. 1949 елны сугыш кырларыннан кайткан Урманай авылы егете Төхвәтулла белән тормыш коралар. Мәхәббәт җимешләре булып, дөньяга 3 кызлары килә. 1950 елда Ирен ветеринария берләшмәсенә эшкә билгелиләр һәм алар Азнакайга күченеп киләләр. Бираздан әниләрен дә үзләренә алып киләләр. 50 елга якын бергә гомер итеп, соңгы көннәренә кадәр тәрбияләп бакыйлыкка озаталар. Мөгаллимә Баһовна үзе дә ирешли торган конторга эшкә урнаша һәм лаеклы ялга чыкканчы шунда төрле эштә эшли. Тырыш хезмәте өчен бик күп мактау кагазлары, медальләр белән бүләкләнә.
тыл ветераны. Тол хатын исеме белән хөкүмәтебез тарафыннан фатир ала. Бүген аны юбилей белән котларга иң кадерле якыннары белән бергә район җитәкчеләре дә килә. Менә Путинның даже подписи бар менә үзенеке. Nasıl котлаушыны күрәме? Һәм менә бездә менә шушы чәчкәләр сезгә. Иң беренче рәттән ширләмәгез. Исән сау булыгыз, ярамы. Ширләмәгез. Әле тагын 95 яшькә дә килергә язсын. 100 яшькә дә. Үзен бик бәхетле дип саный Мөгаллим апа. Тормыш сынауларына бирешмичә, күңел күтәренкелеген югалтмыйча, һәр туган көнгә сөенеп тулы тормыш алып барырга тырыша. Бүгенге көндә дә әле ул кул арасына кереп, аш-су әзерләшеп, балаларының 5 оныгы һәм 9 оныкчыгының яраткан әбиләре булып яши. Озын гомерле, бәхетле тормыш бу. 4 февраль көне район һәм шәһәр мәдәният йортында Галиаскар Камал исемендәге Академия театры Илгиз Зәйнинең Бабайлар чуагы исемле спектаклен күрсәтә. Күптән түгел генә артистлар белән булган очрашуны без сезгә кабатлап күрсәтәбез. Ознакайлар белән очрашуга Камал театрының мәшһүр артистлары, Россиянең отказанган Татарстанның халык артисты Илдар Хәйруллин, Татарстанның отказанган артисткасы Венера Шакирова, театрның әдәби бүлек мөдире Нияз Игламов килделәр. Максатлары тиздән күрсәтеләчәк спектакль алдыннан халык белән очрашып, аралашып алу. Чөнки бик тиздән Ознакай тамашачысын алар Илгиз Зәйнинең Бабайлар чуагы спектакль белән сөендерәчәкләр. Ол спектакльдә безнең театрыбызның иң өлкән артистларыбыз Ринат Таҗдинов, Равил Шәрәфиев, Әсгар Шакиров, Наилә Гарраева катнаша. Анда куелган проблемалар, картларның тормышны яратулары, тормышка өметле караулары һәм яшьләрнең тормышта үз урыннарын эзләү турында бик җылы, бик мөлаем, бик искитмәле күңелле спектакль. Без анда иң яхшы артистларыбызны уйнаттырып, бөтен декорацияларыбызны, матур театрда булган бөтен декорацияларыбызны алып килеп, Азнакай халкына чын мәгънәсендә сәхнә сәрен спектакльне күрсәтергә дип килә. Менә Ознакайда бер матур гадәткә кергән иде инде ул элекке елларда сез яшь килә идегез безнең Ознакайга. Менә соңгы вакытта ничектер тукталып торган шикелле тоела. Без бит башка илдә яшибез, башка система, финанс системада яшибез. Элек ул шулай куелган иде. Авылда спектакльләр күрсәтер өчен хөкүмәт акча бирәдер. Без ел сайын кыш буе театрда эшләп, Казанда уйнап, майның ахырында, июнь айында бер айга 4-5 бригадага бүленешеп, төрле якларга чыгып китәдек. Ай буе гастрольга, менә миңа үземә яшь вакытта гел туры киләдер. Азнакай, Әлмәт районнары гел шушында гостиницада яшәп, монда спектакльләр уйнап, районның халкына, авылларда уйныйдыр. Әлбәттә ул вакыт. Халык ничек кабул итә иде? Ул сагынып кына сөйлибез инде. Аны аңлатып та була инде, чөнки элек бит видеолар юк, телевизор әллә ни күп түгел иде, телевизордан әллә ни спектакльләр күрсәтелмидер. Башка эстрада, Илһам Шакир белән Әлфия Заловдан башка җырчылар юк иде, шуңа күрә театрны көтеп алалар иде, яратып карыйлар иде, күп иттереп халык йөридер. Без дә яратып киләдер, безгә бик күңелле иде. Һәр көнне яңа авыл, яңа сәхнә, яңа халык, без аларга яратып спектакльләр каратадыр, күрсәтәдер. Хәзер әлбәттә башка дөнья, башка илдә яшибез, хәзер андый мөнәсәбәтләр бетте. Хәзер тырышалар авыл халкын театрга, Казанга театрга алып килеп күрсәтергә спектакльне. Менә 2014 елның мәдәният сәнгать елы булуы сезнең театрга ничек йогынты ясый? Менә ул сорауга мин бер җавап та бирә алмыйм, чөнки бөтенесе мәдәният юлы диләр. Ләкин нәрсә ул, ничек ул, нәрсә булачак, беркем бернәрсә аңлатып әйткәне юк әле. Безнең Ознакайда да театр сәнгать халык театры яшәп килә. Бу уңайдан сезнең фикерләр ничек? Сезнең халык театры искитмәле зур дәрәҗәдәге теге әйбәт сыйфатлы халык театрларының берсе. Алар Татарстанда хәзер күп, Аллага шөкер, күтәрелә башлады ул халык театрлары. Бер заман бит 90-нчы елларны биткән иде. Хәзер карыйсың, менә фестивальләр үткәрә башладылар. Сезнең театрыгыз менә узган елны беренче урын алды. Бик матур спектакльләр куялар. Шуңа күрә халык театры булган төбәктә һәр вакыт халык та театрга йөри торган. Театр кеше күңеленә турыдан-туры юл салучы сәнгать, һәм ул халык тормышыннан башка яши алмый. Милли театр бигрәк тә дигән иде театрның баш режиссеры, СССРның халык артисты, театр сәнгатының иң югары бүләге алтын битлек, Золотая маска премиясе лауреаты Марсель Сәлимҗанов.
Ә бүгенге театр хакында яшь буын ничек уйлыйсың? Biz bir урында тормыйбыз, әлбәттә. Бездә безнең театрны башкара әлбәттә Фәрит Бикчәнтәев, ләкин бик ел сайын, һәр сезон сайын бер-ике башка театрлардан, башка төбәкләрдән режиссерларны чакырабыз, спектакльләрне куярга. Менә күптән түгел безнең 5нче фестиваль, Яшь татар режиссурасы фестивале һөнәр дип атала, ул узды декабрь айында. Анда без татар режиссерларны төрле төбәкләрдән, беренче чиратта әлбәттә үзебезнең Татарстаннан һәм бөтен Россиядән җыеп, аларның спектакльләрен күрсәтеп, Казан тамашачысына һәм Казанның кунакларына тәкъдим итәбез һәм Яшьләр киләме гомумән? яшьләр бик күп. Килә, Аллага шөкер, берничә ел элек ничектер ниндер теге битарафлык сизелә иде, хәзер инде кабат ничектер яңа дулкын барлыкка килде һәм күрәбез без яшьләр театрны яраталар, кызыксыналар театр тормышы белән. Конкурс үсә башлады, менә элек конкурс дип әйтәм, нигә уку йортларга, училищега, мәдәният университетына конкурс үсә башлады. Күпкә түгел, ләкин барыбер андай ул хәл куаныч, чөнки безнең хәзер дип әйтәләр демографическая яма дип. Хәзер төшеп бара 90нчы ел балалары укуга керәләр, алар әлбәттә 90нчы елларда безнең Аларның фикерләү дәрәҗәсе дә бөтенләй башкача инде. Бөтенләй башкача һәм нәрсә бик куаныч, алар кызыклы һәм иркен заманында туган балалар. Алар беркемнән курыкмыйча үз фикерне җиткереп торалар, әйтәләр, сөйлиләр. Әлбәттә, олы кешеләргә хөрмәт белән хөрмәте бар аларның, ләкин үз фикерен тоже калдырмыйча әйтеп җибәрәләр. Ансы бик минемчә куаныч. Андый яшьләр булуга без бик шатланабыз. Менә былтыр гына 4 кешене алдык театрга, Фәрит Равкач Бикчәнтәев шәкертләре. 3нче елны алдык, берничә кешене. Һәм ел сайын, сезон сайын без берничә кешене алырга тырышабыз труппага. Чөнки труппа үсә, максатлар күп, безнең режиссерлар да саны үсә. Менә шул вакытта Марсель абыйның да саллы фикерләрен сез саклый торгансыздыр. Саллы фикерләр, ягъни традициялар. Марсель Хакимович ул да ничек әйтим, Марсель Хакимовичтан да татар театры башланмады, ул да килде традицияларга бай коллективка, иҗат коллективына, аңа кадәр дә булган традициялар, ул да саклаучы булды, яңа традицияларны тудыручы, һәм бүгенге көн ниндер әйтик революцион ниләр, туган фикерләр, ниндер проектлар, алар киләсе елларда бәлки традицияларга әвереләчәкләр. Очрашуга килсәк, бик табигый төстә башланды ул. Район башкарма комитеты җитәкчесенең урынбасары Дамир Гыйләҗев кунакларыбызны һәм тамашачыларны сәламләп, азнакайда театр сәнгате турында мәгълүматлар бирде. Районда 30дан артык театр коллективы эшләп килә. Өчесе халык театры исемен йөртә. Кечкенә курчак театрлары, мәктәпләрдә драм түгәрәкләр эшли. Күренекле артистларыбыз белән җанлы әңгәмә барды. Кызыксындырган сорауларга эчкерсез җаваплар, ихлас аралашу тамашачы күңеленә хуш килде. Аралашу соңында яраткан артистыбыз Илдар Хәйруллин азнакайларны тиздән булачак спектакльгә ихластан чакырып, килегез, үкенмәссез диде. 4 февральда Зәңгәршәлдә Майсараның җизнәсе усал җиһанша әйтә, җәмәгать халыкны җыйып ала да, җәмәгать ишан хәзрәтләре килә. Садакагасын биреп, ишан хәзрәтнең фатихасын алып калырга ашыгыз, рәхим итегез, килегез безнең спектакльләребезгә. Бүгенге шулар, мин сезгә күңелле һәм файдалы ял көннәр теләп саубуллашам.